Әссәламү алейкум, хөрмәтле дин кардәшләребез! Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм Раббәнә догасына аеруча зур әһәмият бирә иде. Раббәнә атина фид-дөнья хәсәнәтән вә фил ахирәти хәсәнәтән вә кина азабән-нар. Я Раббыбыз, безгә дөньяда да һәм ахирәттә дә хәерлесен насыйп ит һәм ут җәһәннәм газабыннан сакла. Бу кечкенә догада олы мәгънә салынган, дөнья һәм ахирәт нигъмәтләренә ирешү. Әлбәттә, һәрберебез ике дөнья бәхетенә ия булырга тели. Ә моның өчен иң кирәкле нәрсә, ул гыйлем. Дөньяви һәм дини белем. Дөньяви белемнәр безгә бу фани тормышыбыз өчен кирәк. Ә динебезне белү, белгәнебез белән гамәл кылу, ул мәңгелек ахирәтебезнең хәерлесен бирә, Аллаһы Тәгаләнең ризалыгына ирештерә һәм Аның олы нигъмәтен, җәннәт капкаларын ача. Унбишенче март көнне Яр Чаллы шәһәренең Ак мәчет мәдрәсәсендә Җәмгыять тормышын тотрыкландыруда ислам диненең әһәмияте дип аталган беренче Бөтенроссия фәнни-гамәли конференция үтүе әйткәннәргә дәлил булып тора. Әлеге чарада Рәсәйнең төрле төбәкләреннән 56 кеше катнашты. Җыелган галимнәр һәм кунаклар игътибарына Ак мәчетнең тарихына багышланган үзебезнең студиябездә ясалган видеотасма тәкъдим ителде. Мәхәлләне теркәүдән башланды. Аның беренче имам-хатыйбы итеп Рәфкать хәзрәт Харрас сайлана. 1992 96 елларда шушы ике катлы элекке балалар бакчасында мәчет белән бер рәттән Тәнзилә абыстай җитәкләгән бер еллык Тәнзилә кызлар мәдрәсәсе эшләде. Әйтергә кирәк, бу уку йорты Рәсәйдә иң беренчеләрдән булып кызларга дини белем бирү өлкәсендә эшчәнлек алып барды. Биш ел дәверендә Тәнзилә мәдрәсәсен 71 кыз тәмамлады. Безнең уку йортында белем алучылар Ватаныбызның төрле төбәкләрендә дин юлында фидакарь хезмәт күрсәтәләр. Алар күркәм әниләр булып, үзләренең балаларын мосылманча тәрбиялиләр. Коръән хафиз, Ак мәчет мәдрәсәсе мөгаллиме Илгизәр хәзрәт Коръән аятьләрен укыды, аннары дога кылынды. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. Конференцияне Ак мәчет мәдрәсәсе ректоры, Кама буе төбәге казые, Татарстан Җөмһүрияте мөселманнарының Диния нәзарәте президиумы әгъзасы Рөстәм хәзрәт Шәйхевәлиев ачты. Барча галәмнәрне юктан бар кылучы, шул галәмнәрне тәрбия кылып һәм Үзенең төрле нигъмәтләр белән нигъмәтләндереп торучы Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә хәмде-сәнәләр, мактау догаларыбыз, безне хак юлга күндерүче сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Безне олуглап, ихтирам итеп, конференциябезгә килүче мөхтәрәм галимнәребез, дин эшлеклеләре, милләттәшләр, газиз дин кардәшләрем, барчаларыбызга да Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең сәламнәре, рәхмәтләре һәм дә бәрәкәтләре булса иде. Әссәламү галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Бирегә халкыбызның дин әһелләре, тел, тарих, төгәл һәм техник фәннәр буенча олуг галимнәребез бергә җыелдык. Миңа ник кирәк ул конференция, дин булса дин генә булсын, фән булса фән генә булсын дип әйтүчеләр дә булды. Мәчет мәдрәсәсе, э, мәдрәсә җитәкчесе буларак, Аллаһ каршында барлык эшләгән эшләр өчен дә, шулай ук бу конференция өчен дә мин җавап бирәмдер, шуңа күрә Ак мәчетнең эшчәнлегендә булган кимчелекләрне Аллаһ Тәгалә кичерсен, киләчәктә дин таратуда ярдәменнән ташламасын. Ә чынлап та нигә кирәк соң динне, фәнне берләштерү, ягъни нигә кирәк булды бу фәнни гамәли конференция? Беркем беркемгә тими тыныч кына ята идек бит. Фән галимнәре фән белән шөгыльләнә иде, дин галимнәре дин белән шөгыльләнә иде. Ягъни телчеләр тел белән шөгыльләнәләр, тарихчылар тарих белән, техниклар техника белән, дин әһелләре йола, гыйбадәт белән. Һәр өлкәдә булган уңышларыбызны сөйләп үзара мактанышсак та урынсыз булмас. Татарстан, әлбәттә, бүгенге көндә Россиядә һәр яклап беренче урында. Әмма бу айсбергның өске өлеше. Без аны шулай күрергә телибез. Күрергә теләгәнебезне чынбарлык итеп үзебезгә үзебез күрсәтәбез һәм мактанышабыз. Санап кителгәннәрнең берсе дә чынбарлыкта без күрергә теләгәнчә үк җиңел генә бармый. Күпләр динне йола гыйбадәт кысаларында гына күрергә телиләр. Әмма мондый фикер зур хата. Шушы хата Ливия, Сирия, Мысыр, Гыйрак кебек илләрнең һәлакәтенә китерде. Бу хата бездә дә кабатланмаса иде. Шуңа күрә дә конференциябезнең исемен җәмгыять тормышын тотрыкландыруда ислам диненең әһәмияте дип атарга булдык. Шулай ук Яр Чаллы хакимиятенең җәмәгатьчелек белән элемтә бүлеге мөдире Галиуллин Рөстәм Рафик улы һәм Яр Чаллы шәһәре мөхтәсибе Әлфәс хәзрәт Гайфулла үзләренең сәламләү сүзләрен җиткерделәр. Бу конференция бит инде безнең традицион ислам гореф-гадәтләрне, сез бу гореф-гадәтләрне саклау турында, саклау юлында эшлисез, эшлисез. Һәрберегезгә рәхмәт әйтәсе килә. Әйтәсе килә, дәүләт бик зур игътибар итә. Бу эшләргә дәүләт бик зур игътибар итә. Рөхсәт итегез, шәһәр хакиме Васил Гаязович Шәйхразиев исеменнән, башкарма комитеты җитәкчесе Фәрхат Вәритович Латыпов исеменнән, шәһәр советы исеменнән сезгә кайнар сәлам җиткезергә. Галәмнәрнең Раббысы булган Аллаһу субхана ва хак әйткән барча сәна, барча мактау догалар булса иде. Һәм инде шушы галәмнәргә рәхмәт итеп көндермеш пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә дә безнең йөрәкләребез түребездән чыккан салават шәрифәләр булса иде. Шуның соңында инде сезләргә, газиз кардәшләрем, ошбу конференциягә җыелган мөмин мөселман кардәшләрем, Аллаһның бөек сәламе, рәхмәте вә бәрәкәте булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Җыелышны Яр Чаллы социаль-педагогик технологияләр һәм ресурслар институты доценты вә Ак мәчет мәдрәсәсе мөгаллиме, филология фәннәре кандидаты Хаҗиев Ринал Исмәгыйль улы алып барды. Пленар утырышта дин һәм фән өлкәсендәге билгеле шәхесләр чыгыш ясадылар. Татарстан мөселманнары Диния нәзарәте рәисенең беренче урынбасары Рөстәм хәзрәт Батров. Сез белгәнегезчә, хәзер бик күп традицион ислам турында сүз алып барыла. Дөрес бит? Газетларда аны турында язалар, вәгазьләрдә аны турында сөйләшәләр. Әмма ләкин кайбер кешеләрдән сорасаң, традиционный ислам нәрсә ул дип сорасаң, күп кешеләр җавап таба алмыйлар. И бүгенге көндә без күрәбез, шул яңа исем белән тагын берничә төркемгә безне бүләргә телиләр, арабызда тегене аерылу кертәләр дип, шунда да фикер туа. Әлбәттә, бу фикер дөрес түгел. Чөнки традицион ислам ул инде ул әллә нинди яңа ислам түгел. Ул инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тарафыннан килгән, бабайларыбыз тарафыннан, бабайларыбыз тырышлыгы белән сакланган гасырлар буе безнең халкыбызда булган шул ук дин, ислам дине. Филология фәннәре докторы, профессор Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм мәдәният институтының лингвистика бүлеге мөдире, Татарстан Җөмһүрияте Фәннәр академиясе академигы Зәкиев Мирфатых Зәки улы. Чөнки барлык халыклар да үзләренең үсешен телиләр һәм үсәргә омтылалар. Менә шул яктан караганда, менә ислам диненең роле безгә караганда, безнең Татарстан инде элекке автономик республика иде. Союздаш республикаларга мин әле дә йөрим, конференцияләргә барам. Анда инде шактый күптән менә үзләренең халыкларын формалаштыруда, үзләренең халыкларын төзүдә исламның ролен бик зур итеп сөйли башладылар. Бездә дә шулай ул. Менә әле без Шулай ук пленар утырышта филология фәннәре докторы, Казан федераль университеты профессоры Бакиров Марсель Хәернас улының һәм тарих фәннәре докторы, Рәсәй гадел хөкем академиясенең Казан филиалы профессоры Хабутдинов Айдар Юрий улының докладларын тыңладык. Актив иҗат ителгән. Мөнәҗәт гарәпчәдән Аллаһка сыгыну, ярдәм сорап ялвару, серләшеп, ихлас күңелдән күңелеңне бушатып, җиңел, җиңеллек һәм котылу эзләү мәгънәсендә. Димәк, дини рухлы мөнәҗәтләр мөэмин мөселманның Аллага юнәлдерелгән лирик монологы, ягъни моң-зарларын яки кылган гөнаһларын ачып салып тәүбә итүе, ярлыкау һәм рәхим-шәфкать соравы. Мөнәҗәтләр. Без дөньяви фәннәрне бик яхшы беләбез. Әмма без үзебезнең дини белемнең традициясенә кайтарга тиешбез. Әгәр без кайтмыйбыз, сез үзегез беләсез, нәрсә Кыргызстанда, нәрсә Таҗикстанда, нәрсә Дагыстанда, тучи Чечняда әз-мәз, так сказать, әз-мәз ситуация контроль итә. Бездә, кызганычка каршы, икенче юл юк. Ә уж Сүрия, Гыйрак турында, Әфганстан турында, Либия турында сүз дә юк. Пленар утырыштан соң, катнашучылар һәм килгән кунаклар өчен кофе-брейк оештырылды. Шул форсаттан файдаланып, бөтен төрки дөньяга билгеле булган галимнәребез Зәкиев Мирфатыйх Зәки улы белән Бакиров Марсель Хәернас улын Ак мәчет студиясенә кунакка чакырдык. Рөстәм хәзрәт Шәйхевәлиев белән әңгәмә барышында Ак мәчет мәдрәсәсе эшчәнлегенә галимнәр тарафыннан югары бәя бирелде. Конференциядә катнашучылар актлар залында махсус оештырылган күргәзмәдә мәдрәсә һәм шәһәребезнең югары уку йортлары мөгаллимнәренең ислам диненә, тарихка, тел мәсьәләләренә кагылышлы хезмәтләре белән таныша алдылар. Чараның икенче өлешен тәшкил иткән секцияләр эшчәнлеге белгечләр һәм галимнәрнең докладлары белән дәвам итте. Ислам һәм хәзерге заманның көнүзәк проблемалары, ислам дине тәгълиматына багышланган беренче секция актлар залында оештырылды. Рибаның шәригатьтәге мәгънәсен белү тиеш. Шәригатьтәге мәгънәсе инде, ягъни аның мәгънәсен төрлечә бирәләр, киң таралган мәгънәләреннән риба ул ди, малны малга, товарны товарга алыштырганда бәрабәренә алмашы булмаган артык өлеш мал. Артык өлеш мал хакыйкый мал булырга мөмкин, матди мал булырга мөмкин, яки хөкми мал, ягъни файда алу, табыш алу кебек рибавый мөгамәләне кулланып. Шулай итеп, рибаның ике төре дә шәригатьтә билгеләнгән. Берсе ән-нәсия дип атала, бурыч биргәндәге риба, һәм икенчесе әл-фадл дип атала, малны малга сатканда арттырып алу яки бер үк төрле малны бер-берсенә алыштырганда арттырып алу. Коръән, сөннәт һәм иҗмаг буенча риба мөгамәләләре харам кылынган. Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсендә әйтә, мәсәлән, 275 нче аятьтә, Аллаһ сәүдәне хәләл кылды, ә рибаны харам кылды дип. Шулай ук Бохари, Мөслим, Тирмизи һәм башка хәдис галимнәренең хәдис галимнәре риваять кылган хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм риба ашаучыны да, аның арадашчысын да, аның шаһитын һәм язучысын да ләгънәт кылды һәм алар бер тигез диде. Рәсәйдә һәм дөньяда ислам мәгарифенә кагылышлы икенче һәм дин белән фәннең үзара бәйләнешен яктырткан өченче секцияләр аудиторияләрдә үтте. Ак мәчет мәдрәсәсе мөгаллиме Азат хәзрәт Шәрипов тарафыннан гарәп телен өйрәнүгә багышланган ачык дәрес үзенең әһәмияте һәм үтемлеге белән аеруча истә. Җәннәтун дигәндә шушы тәҗдидкә төшә, дәүләтун дигәндә беренче иҗеккә төшә, шулай бит? Ә нигъмәтун дигәндә беренче иҗеккә төшә. Менә, хөрмәтле җәмәгать, шулай итеп без бик җиңел итеп телебездә булган гарәп алынмалары Өйрәнеп, үзебезнең лексик байлыгыбызны, сүз байлыгыбызны арттыра алабыз. Инде шәкертләргә өй эше хәзер биреп китәбез. Әйтергә кирәк, чыгышларның темалары үзләренең актуальлеге һәм әһәмияте белән аерылып торды, күп кенә сорауларга җаваплар табылды. Килгән галимнәр тарафыннан югары бәяләнгән олы чара бик нәтиҗәле үтте. Җәмгыятьнең камил үсеше өчен дин һәм фәннең бергә булуы кирәк. Шушы берлекне чагылдырган әлеге конференция бу хакыйкатьне тагын бер тапкыр расларга ярдәм итте һәм җәмгыятьтәге проблемаларны хәл итү юлларын күрсәтте. Конференциянең йомгаклау өлешендә секция җитәкчеләре чыгышлар ясадылар, аннары резолюция кабул ителде. Беренчесе, Төрле милләт һәм дин вәкилләре арасындагы дуслык хезмәттәшлекне ныгыту. Менә шушыны максат итеп куябыз инде. Икенчесе, традицион ислам дине, ягъни хәнәфи мәзһәбе принципларына тугры калу, ягъни ата-бабаларыбыз тоткан йолаларга нигезләнү. Өченчесе, балаларыбызга дөрес милли һәм дини тәрбия бирү юнәлешендә эшләү. Аларны һәртөрле зарарлы агымнар йогынтысыннан саклау. Дүртенче пункт, менә бик тә әһәмиятле пунктларның берсе, фән һәм дин галимнәре арасындагы дуслык хезмәттәшлекне ныгыту. Шушында ук өстәп куеп булыр иде, регионара мөнәсәбәтләрне шулай ук ныгыту һәм киңәйтү. Киңәйтү. Соңгы пункт, ислам диненең җәмгыять тормышындагы әһәмиятен чагылдырган түгәрәк өстәлләр, семинарлар, конференцияләр үткәрүне традициягә кертү. Ахырда Рөстәм хәзрәт Шәйхевәлиев барлык катнашучыларга рәхмәт сүзләрен җиткерде һәм киләчәктә дә мондый чараларны оештыру кирәклеген әйтте. Әссәламү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре яусын килгәнегез өчен. Менә инде мин инде башында әйткән идем, шушы фәнни-гамәли конференция ул бик кирәк, аның әһәмияте зур дип. Һәм чынлап та менә күрәбез инде шунда калган ниләрдән дә ул беребезне дә битараф калдырмый. Чынлап та бүгенге көндә милләтебез өчен никадәр әһәмиятле. Без инде моңынчы ничектер барыбер да әле менә бүген нинди зур галимнәребез булды монда. Зәкиев, Мирфатыйх абый һәм инде Бакиров Марсил абый булды. Алар бит дөнья күләм галимнәр. Алар бит монда нидә генә түгел, Татарстан белән генә чикләнгән түгел, бөтен төрки дөньясында зур галимнәр. Һәм инде менә алар инде киткәндә әйттеләр, без әле мондый конференцияне беренче тапкыр күрдек дип киттеләр. Инде бу безнең конференциягә бәядер инде. Татарстанда диделәр инде беренче тапкыр. Нидән? Менә боларны күбрәк үткәрергә кирәк, чынлап та. Ул бит менә без инде мин сүзнең башында әйткәнемчә, галимнәр, галимнәр дип инде дин, дин дип кенә йөрибез икән, ул вакытта бер эшебез дә бармый. Һәм инде, әлбәттә, ул без менә дин белән шөгыльләнәбез, йолалар үткәрәбез инде. Әгәр дә без шушы йола белән генә чикләнәбез икән, чынлап та бу инде ни бармый ул теге берни дә алга китеш булмый. Яшьләрне гомумән ул канәгатьләндерми. Яшьләргә аларга бары да икенчерәк кирәк инде. Без олылар уйлаганчарак уйламыйлар. Шуңа күрә безнең менә бу конференцияләр ул яшьләрне дә кызыксындыра торган, инде олыларны да кызыксындыра торган һәм инде кыскача гына әйткәндә милләтебезне алга җибәрә торган фикерләр яңгырый торган бер трибуна булса яхшы булыр иде. Һәм шул булыр дип өметләнәм дә инде мин. Инде без былтыр әле беренче тапкыр үткәргән идек. Инде быел инде менә икенче тапкыр үткәрәбез. Инде Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын. Инде бу ике тапкырда гына калырга тиеш түгелдер инде барыбер дә. Чынлап та балаларны тәрбияләү менә нинди яхшы фикерләр булды монда. Булды. Һәм инде ниләр галимнәрдән. Галимнәр сүзеннән ишетү ул бит үзе бер күңелгә ятышлы әйбер. Шундый зур галимнәребез, без менә йөрибез, ни дип инде. Галим, галим дип ничектер диннән читтә сымайтырып, аларны күп кенә ишетергә туры килә, галимнәр дингә килми. Нишләп килмәсен, менә бит бергә җыелдык. Нишләп килмәсен? Киләр, алар да бит үзебезнең халыкның бер өлеше, алар да бит инде. Безне әйдәп баручы, безнең галимнәребез бит алар. Бу галимнәргә ихтирамсызлык була торгандыр шундый сүзләр әйтеп. Шуңа күрә инде Аллаһ Тәгалә саулык, сәламәтлек бирсен, иман байлыгы бирсен, бергә-бергә эшләүләребезне насыйп кылсын. Һәм инде калган гомеребезнең бөтенебезнең дә ислам динендә булып, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләренә ирешүләрне, хәерле, бәрәкәтле балаларыбыз булуны, балаларыбызның күп булуын насыйп кылсын Аллаһ Тәгалә. Һәм инде бик монда әйтелде инде менә бу аракы турында әйтә. Алар бит бөтенесе дин юклыктан килеп чыккан әйберләр. Безнең халык гомергә аракыны эчмәгән, аракыга якын да килмәгән. Һәм шуңа күрә ул инде ул бер нидән генә бармый, менә шушының ише ниләр инде конференцияләр, иншалла, бер-беребезне куәтләп, ул бит монда без сөйләшкәч, без әле кайтабыз үзебезнең ниләргә, без монда мәчеттә калабыз, сез кайтып китәсез. Кайткачтан ул бит инде без калганда дәртләнеп калабыз, менә шундый конференциядән соң сез дә кайтып китәсез дәртләнеп, һәм инде анда икенче төрле ни була. Без монда бергә җыелдык, мөселман проблемаларын хәл итеп, бөтенләй тулы хәл итмәсәк тә, үзебезнең күңелдә булган менә хәл итәргә ниләр юллар эзләдек дип әйтсәм дә була инде. Һәм иншалла инде шул юлларны шулай итеп акрынлап табарбыз, тормышка ашырырбыз һәм инде милләтебез иншалла киләчәктә зур уңышларга ирешер, алга китәр, зур күтәрелешләргә ирешер һәм инде тагын да үткән заманнарда булган кебек инде бөек дәрәҗәләрдә диндә булыр дип өмет итәм. Инде барыгызга да рәхмәт яусын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Күрәбез ки, җәмгыятьнең камил үсеше өчен дин һәм фәннең бергә булуы кирәк. Шушы берлекне чагылдырган әлеге конференция бу хакыйкатьне тагын бер тапкыр расларга ярдәм итте һәм җәмгыятьтәге проблемаларны хәл итү юлларын күрсәтте. Вәссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә баракатуһ.